Киләсе видеоязмабыз героен без эшче һөнәрләр аша беләбез. Ул Сергей Быков. Егет кешегә 70 төрле һөнәрдә аз. Моңа тагын бер кат инандырырбыз. Татар теленең язмышы өчен борчылган егетләр яңа төркем оештырганнар. Буш вакытлары булдымы, әлеге егетләр тавыш яздыру студиясына ашыгалар. Монда алар бер дулкындан. Сүз Татар In-Label дигән төркем оештырып, бергәләшеп иҗат итүче яшьләр турында. Сергей Быков һәм Илнар Хакимов Арча егетләре. Музыка белән шөгыльләнү өчен профессиональ белем артык түгел, әмма күңелең җырлый икән, нигә әле дөньяга карашыңны музыка белән җиткермәскә? Ни өчен дигәндә, беренче чиратта ул да булса, менә минем кебек яшь яңа гына әле яза башлаган җырчылар, шулай ук үзләренең иҗатларын һәм дөньяга карата үз карашларын һәм шулай ук фикерләрен белдерәсе килгән кешеләр җыр аркылы. Аларга шулай ук эстрадага чыгу юнәлеше һәм зур майданчыкларда катнашырга авыр, чөнки ул өлкәгә керер өчен бик күп кыйммәтле акчалар кирәк. Аларның максаты әнә шундый талантларны зур сәхнәләргә чыгару. Поп музыка, хип-хоп, рэп, әллә фольклормы мөһим түгел. Һәрбер юнәлешнең үз башкаручысы һәм үз тыңлаучысы бар диялар. Идел ярынан күренә синең матур утларың, гөлдә шулай балкып торсын, әй Казаным, әй Мин үзем күбрәк хип-хоп, рэп юнәлешендә эш итәм. Күбрәк шундый төрдәге җырлар язарга яратам. Тормышны ничек күрәбез? Тормышны шулай әлбәттә үзебезнең хис-тойгылар аша шулай халыкка белдерәбез. Халык моны әлбәттә инде әгәр ошаса, без бик шат кына һәм язылган күп кенә комментарийларга карап инде без әлбәттә яңадан кабат-кабат үзебезнең иҗатларыбызны дәвам итәбез. Татар In-Label музыкаль төркеме ике генә егеттән тормый. Алар республиканың район шәһәрләрендә, чит төбәкләрдә һәм Мәскәүдә яшәп иҗат итүче сәләтле яшьләрне берләштерә. Шул турыда уйланып, күзләребез яшьләнә, аны саклап калыр өчен кирәк нидер эшләргә. Әмма монсы әле күптән түгел иҗат иткән җырлары. Татар теленең язмышы өчен борчылып язганнар. Татар телендә сөйләшкән кешеләр күбрәк булса иде, без күбрәк шуны телибез. Татар теле бетмәсен, татар телендә сөйләшсеннәр, чөнки ул барбер татар теле, ана теле. Мондый егетләр булганда татар җырының гына түгел, теленең дә киләчәге өметле. Син Казан, нурлы Казан, күңелем сиңа тарта һаман, сиңа гына бары сиңа, минем җырым багышланган.